Нәқи абай менің ең яратқан авторларының бірісі. Бұл үшінші мәртебе мен аның пьесасына мөрәҗәгать етем. Миркей белән Айсылу әсәре 2-3 ел инде мин ул әсәр турында уйлап йөрим. Ничектер туры килмәде, һаман җае чыкмады театрның. Инде узган сезонда да эшләргә Фәрит абый да тәкъдим иткән, бәлки Миркей белән Айсылуны эшләрсен дип, мин үзем ничектер әле әзер түгел дип санап, әле иртәрәк дип, тагын 1 елга кичегелде ул эш башка спектакльләр белән. Һәм инде бу сезонга менә Миркей белән Айсылуны ниһаять алындык һәм тиздән Алла теләсә премьерасы булыр дип өметләнәбез. Бирдә бик күп артистлар, 48 артист катнаша. Илмир Низамов яңа көйләр язды спектакльгә. Һәм Сәлимә Әминованың пластикасы, пластика буенча режиссер Сәлимә Әминова. Минем өчен Миркей һәм Айсылу бик кызык спектакль. Беренчедән, чөнки ул трагедия. Трагедиядә трагедия рухын әлбәттә музыка бирә. Музыка моң тудыра һәм менә шул моңны тудырырга миңа туры килде һәм мин бик дулкынланып көтәм бу премьераны. Анда җырлар да булачак, анда музыка да булачак, анда бик күп безнең бергә уйлап тапкан идеялар кушылып бара бу спектакльдә. Кадерле тамашачы, без сезне бик көтеп калабыз 5, 6 һәм 7 ноябрь Камал театрында. Миркей һәм Айсылу. Мин шундый бәхетле, чөнки безнең бөек драматургыбыз, классигыбыз Нәкый Сәмәднең Миркей белән Айсылу пьесасында Әхтәрҗан персонажын уйныйм. Ул ат карагы, шуңа күрә матур киенгән. Һәм миңа монда уйнау бик ошый, чөнки беренчедән бу бик күп кешеле, массалы дип әйтик, спектакль булачак алабызса. Монда барлык труппа катнашачак, 20 яшьтән алып 80 яшькә кадәр артистлар уйный бу пьесада, спектакльдә алабызса. Һәм мин сезне 5, 6, 7 ноябрьдә шушы премьерага көтеп калам. Рәхим итегез. Миркей белән Айсылу рольләре бик татар драматургиясендә бик әз булган, көчле һәм тирән рольләрнең берләре дип әйтергә кирәктер. Айсылу роле бигрәк тә. Чөнки Айсылуның күләме зуррак һәм шулай ук монда кайсын алсаң да, кайсы артистны алсаң да, миңа калса ниндидер җылы сүзләр, рәхмәт сүзләре һәм соклану сүзләре әйтеп буладыр. Алар булмаса, мәсәлән, ничектер ясалма килеп чыгырый, өлкән кешеләр булмаган авыл, ул нинди авыл инде, күз алдына китереп булмый. Шул калган вакыт эчендә без аны инде мөмкин кадәр 100% әйбәт булсын өчен эшләргә тырышачакбыз Алла теләсә һәм сезне премьерда көтеп калабыз. Amme volge dağ çöve, norge